Анталияның ең зур музейларының бірісіне келдік. Қазір кіреміз. Бу музей 1922 елда ук эшләй башлаган, бер бинадан икенчесенә күчеп килгән. Анталия кунаклары һәм туристларның иң яраткан җирләренең берсе. Ул хәтта Европаның иң яхшы музейлар исемлегенә кергән. Без менә хәзер билетлар алабыз да эчкә керәбез. Күрүегезчә, музей картасы булганнарга бәясе арзанрак. Алды. Менә шунда юк, менә бу код белән кертеп кер. Ага, әйдә син. Яра үзеңә кала. Ага. Киттек. Музей 13 залдан тора. Аның үзенең иркен ишек алды, мәчете, кафесы, кибете һәм кечкенә генә зоопаркы да бар. Барсын да сезгә күрсәтербез. Көндез эш вакытында килүебезгә карамастан, музейда кеше хайран иде. Заллар, экспонатлар бик күп. Шулай тирешкәртә дә, аннары шулай үзләренә киемнәр тегәләр. Монда яфракларның эзләре. Элекке агачларның яфраклары. Күрәсезме? Бер кызык бүлмә. Хәзер карыйбыз без моны нәрсәләр икән. Элек кешеләр шундый мәгарәләрдә яшәгәннәр. Мәгарә эчендә учак якканнар, аларның якында сулыклар булган, монда шарлавык булган. Хайваннарны кулга яләштергәннәр, аларның хайваннары булган. Басма ясап куйганнар. Нәнәре әкренләп алар йортлар ясарга өйрәнгәннәр үзләренә. Күрәсезме? Аннары кирпич ясарга өйрәнгәннәр. Йортларның зурлыгы. Аннары хәтта кимнә шундый манаралар, калалар төзергә өйрәнгәннәр. Күрәсезме? Булар Анталиядә шунда булган җирләр икән. Менә мәсәлән Перге. Mesela Patara, Aspendos. Нәмдә балаларга, элекке балаларның да укыганнары турында язганнар. Мәсәлән, алар да сезнең кебек рәсем ясарга яратканнар, хәрефләр өйрәнгәннәр, җикләр, математиканы өйрәнгәннәр дип күрсәтелгән. Кичкенә генә менә шундый остаханәләр булган, заводлар булмаган, менә шундый остаханәләр дә ясаганнар бүтән кирәк-яракларны. Монда тимер. Шүлмәк ясаганнар. Монда тимер. Ат караучы нәрсәдер. Атның туягын карыйлар монда. Монда тимерче. Монда бакырчы. Монда семирҗи дигән кем бу? Бу атларга кирәк-ярак ясаучы булган иде. Монда симит күтәреп йөри бер кеше. Юрганчы нәмәсе. Монда аяк кием ясаучылар. Монда инде зуррак шүлмәкләр ясарга өйрәнгәннәр. Әкренләп бизәкләр төшерергә өйрәнгәннәр. Менә шүлмәкләр дә гади генә түгел инде хәзер. Шул вакытта табылган әйберләр. Менә шулай әйләнә. Аяк белән әйләндергәннәр һәм монда шүлмәк ясаганнар. Ярым кем торып баралар. Ярыйдыр инде. Менә шулай әйләндерә һәм ясый. Mermer, metal, rukatulyan. Ayak var mı? Pıyala yası başlagan. Pıyala barlık. Zenkişler, yası başlaganlar onlara. Ağır barlıkka kilgen. Tırtalık soğuklar yası başlaganlar. Pıyalamında. Taş heykəller yasar üçün nindi instrumentlar kullanğanlar, şunu göstərgənlər bunda. Bunda qora bitirə turğan түгел. Менә heykəller хәзер. Burunqı şəhərlərdə булган кешеләрнең heykəller, статуялар монда. Тагын бер бүлмә. Буларны ничек җыеп китереп бетергәннәр монда. Монда уже башлар китте. Монда мозаикалар, менә элекке мозаикалар. Салон. Кызыкмы? Монда тагын бер зал. Nişik yasalanlar böyle.
Akşam. Мынандай инде интерактив. Уен мекен бу, өйдә караган. Бу китап булып чыкты. Ничек икенче битенә күчергән? Монда каберлекләр. Kışlıklı kümet rəmə birləndi. Күпме хезмәт. Хәзер икенче этажга менәбез. Әле аның урамда өлеше дә бар. Монда борынгы акчаларны күрсәткәннәр. 2 lira, 5 lira. Yani bura 5 lira. Христианнарның иконалары менә бу. Ne bu zilya? Музейның туалетында хәтта балалар өчен бүлемдә бар, менә балаларны киендерергә, алыштырырга подготовкалар. Музейдан чыгышка монда музейның урамдагы мәйданы. Киттек. Карыйбыз. Buramda rahat. Кояш монда. Монда ашыгыш җыелырга кирәк булса, шундый мәйдан ясалган. Утырып ял итәргә була. Бу музей диңгез буенда урнашкан. Бу музей диңгез буенда урнашкан. Менә бу якта безнең музей, диңгез. Монда диңгез, монда без музейда йөрибез. Монда без ферма таптык, хәтта ки музей мәйданында. Хәзер карыйбыз. Нидер кош, айда карыйбыз. Ateş. Монда тавыклар әтәчләр астырылармы соң? Монда пикник зонасы, арсаң утырып, күзең белән алып килгән термосыңнан чәй эчеп алырга була. Ял итәргә. Һәм тагын йөрүне дәвам итәбез. Синенеп китте монда. Юк, төште. Теге фермада тавыклар гына яшәмәгән икән әле. Кавис кышлары да. Ana şu burada mı şu bu atladı? Uçtum. Менә берсе әнисе, берсе әтисе мөгаен. Белдерем икән. 3 balası var iken ne hasta? Evet. Kuyruğundan 3 da. balası birisi. Койрыгы куелган, карар. He? Койрыгында матур әйберләр. Нәрсә таптың? Ел? Teyze kimi? Отты. Tamam, çok yapıyorum, çok. Монда мәчет тә бар. Һәм монда кафе урыны. Tavus kuşları. Менә аларның ашамлыклары монда икән. Әкрен генә бара. Аларны куркытмас өчен әкрен генә. Монда музейның кибете. Китаплар. Bu Магнитлар. Дуслар, без шуның белән музейга сәяхәтебезне төгәлләдек. Урамга юлның икенче ягына чыгып, диңгезне дә сезгә төшереп керергә булдык. Менә видеода Конь-Ялты пляжын күрәсез инде. Музейга киләсез икән, шушы якка чыгып, бераз манзараны күзәтергә дә онытмагыз. Әгәр дә бүгенге формат видео ошаса, сездән комментарийлар, лайклар көтәбез. Ул безгә киләчәктә дә озын видеолар яздырыр өчен бер стимул булыр. Киләсе очрашуларга кадәр каравыгыз өчен рәхмәт. Пляжга да төшеп була.
Без шулай итеп музейга сәяхәтебезне тәмамлап, диңгезгә төшеп киттек. Әгәр дә сезгә бу формат, мондый иркен формат видеолар ошый икән, сезнең фикерләрегезне һәм лайкларыгызны көтеп калабыз.